Ашның да майы бар, сүзнең дә җайы бар. Радиода эшләгәндә аңа син алып бара белмисең дип яза торган булалар. Мондый сүзләргә ул елый, үкереп елый. Тик вакыт узганнан соң үзенә әйтә: "Мин булачакмын. Мин иң яхшы алып баручы булачакмын." Һәм әлеге иң яхшы алып баручы бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Серләрен ачар микән? Менә хәзер беләбез. Рәхим итик. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты, танылган телевидение һәм радио алып баручысы, конферансье Гөлназ Сәфәрова. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Хәерле көн, Ильяс, исәнмесез. Беренче чиратта барлык мәйдан телеканалы исеменнән безнең интервьюзга ризалашып килгәнегез өчен рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сез искиткеч формада, шундый матур күренәсез, афәрин. Рәхмәт. Мин сезнең яшегезне беләм, ләкин аны тамашачыларга әйтмим, ләкин шул яшегездән сез кимендә 10 яшькә яшәрәк күренәсез. Гали кимендә генә. Әйе, кимендә. Юк, яшне дә әйтә аласыз. Мин үземнең яшемнән берничектә оялмыйм. Мин киресенчә, менә хәзерге яшем белән бик канәгать. Уяла торган яшь түгел. Әйе, 34 яшь, Аллага шөкер. Афәрин. Димәк, сез кимендә студент елларыгызга күренәсез дә күренәсез. Рәхмәт. Менә булар барысы да сезнең бүтән мөмкинлекләрегез дип әйтик. Алар табигатьтән салынган талантлармы? Әллә инде зур көч түгеп алынган үсешләрме шулайды? Ну, барысы бергә алсак, менә бу Гөлназ Сәфәрова образ дип әйтик инде, менә бу кеше. Монда бөтенсе, монда микс дип әйтер идем мин. Монда Худайның рәхмәтен Аллага шөкер исәнлек, саулыкта инде, геннар да монда барысы да иң беренче рольне уйнап торалар. Әти-әни биргән тәрбия, нинди гаиләдә үсү, тәрбияләнү, алар биргән, алар салган менә бу нигез, фикер дип әйтик. Нинди гаилә бит? Шуннан да башлыйк әле. Менә шуңа күрә аларга рәхмәтле, менә бу мин шәхес буларак гаиләдә формалаша башладым бит инде. Аннан соң калганы теге придаточный дип әйтәләр, тегеннән аласың, укып аласың, белеп аласың, практикалап аласың. Һәм менә шулай торып, шундый мин үз-үземне ясадым дип әйтә алам менә бу якта. Афәрин. Шулай да күбрәк табигатьтәнме, әллә инде үсеш, көч түгел алынган? Ильяс, мин беләсең ничек уйлыйм? Булмый менә сәләт белән генә дә барып булмыймы? Һәм барып булмый беренде менә табигатьтән кайбер кешегә сәләт бирелгән, ул ялкау. Ул сәләтне кулланмый, ул сәләтне үстерми, үз өстендә эшләми. Менә андый кеше уңышка ирешә алмый. Ходай аңа биргән, ул селкенми, битте, селкенми, ята шул сәләте белән. Һәм киресенчә, мәсәлән, әгәр дә ул кешегә биргәндәй тырышлык, уңганлык, ул мескин күп шундый кешеләрне беләм, ул тырыша, ул иртәдән кичкә хәтле эшли, башын күтәрми. Ну бирелми инде аңа нидер уңыш, менә монда нидер Худайның менә теге сәләте җитеп бетми, мәсәлән, менә булар икесе кушылганда гына 100% уңышка ирешеп була. Шуңа күрә Худайга мең шөкер. Менә бу нидер сәләт дигән әйбер дә бар миндә, тырышлык, үҗәтлек дә бар миндә. Шуңа күрә менә булар бергә кушылу аркасында шундый үрләргә һәм менә хәзерге дәрәҗәмә ирешә алганмындыр дип саныйм. Уңыш елмаю да кирәк бу гаилә бу чакта. Әлбәттә. Әлбәттә. Әйтәбез, тиешле вакытта, тиешле урында барлыкка килү. Исәнмесез дип. Барлыкка киләсез. Исәнмесез дип. Тиешле вакыттан да сине күреп алалар. Тиешле вакытта син эшеңне эшләп куясың. Бу без моны русча везение дибез инде, уңыш елмаю, Ну бу Худайның рәхмәтенә керә инде шулай. Алланың рәхмәте. Алланың рәхмәте, Худайның рәхмәте, Сез дә безнең каршыда Алланың рәхмәте. Шуңа күрә амин, амин, амин дип кенә торырга кирәк инде. Менә әби дә әйтә, әлхәмдүлилләх дип кенә тора күртәгә кирәк. Әлхәмдүлилләх бу булды. Амин бу булды дип. Чөнки Худаймы юлыңны ябарга теләсәң, бетәсен дә китәсең. Бетәсен дә китәсең. Осталык турында сөйләшеп китик. Осталыкка ирешү юлларыгыз нинди? Аның алгоритмы бармы Гөлназ Сәфәровада? Аның алгоритмы бер миңа әйтәләр, осталыкка, менә уңышка ничек ирешергә, эшләргә, укырга, өйрәнергә, практика булырга тиеш. Бер качан да менә мин инде алып барам, мин инде яхшы алып барам, яисә бүтән өлкәдә булсам да мин яхшы тегәм инде хәзер, мин яхшы җырлыйм инде хәзер дисәң, кеше бетте. Әти минем гел шулай дип өйрәтте, килде, һәм ул миңа да сеңде бу фикер. Кеше
мен üstünde bo'lgan bittaning boshi to'shamga tegadi. Komillashuvdan to'xtay. Ayy. Shunga ko'ra gil o'zingdan nimadir minuslar etlar kerak, gil analizlar kerak. Mana jetmay, bu jetmay deb. Menda million minus, ham men uni borasida bilam, men antiga aytmayman, men shulay ishlayman, bulay ishlayman deb. Men uni bilam, ham men uni ustida ishlayman. Xatirlayman, radioda ishlaganda siz ayta turgan bo'lgansiz, tanqid so'zlari ko'p keladi, lekin men eng yaxshisi bo'lashaqman bu ishda. Ham bo'ldingizda. Shunlab da shulay, men Totar radiosida men aytganda bir intervyularda ishga kelganda, rus muhitida men Totar gimnaziyasida o'qidim. Men Totar oilasida o'sdim, lekin baribir u zamonlarda yoshlar bilan ruscha aralashuv edi. Men birinchi topqiranda birinchi kursga kelgach, Totarcha SMS men kimdir yozash, men wow aytdim. Totarcha SMS yozdilar menga, tege sayir edimi? Ha men umuman Totar radiosini tinglamadirim. Totar jurlarini tinglamadirim. Men Totar jurchilarini Xaniya Farxina, Zaynabni biladirim. Aydar G'alim Salat. Butdan bitti bir kishi. Legendalarga. Ayy. Men bilmaydirim. Keldimda radioga men aytdilar, "Sen tinglaysizmi Totar radiosini?" dedim. Tinglayman. Men butunlay Totar radiosini tinglamadirim. Ham tege olay men rus radio stansiyasida ishlarga xayollanaydim. Ayy, men hatto yuqori sinflarda, 9-sinfda diktafoni bor edi. Jurnalist bo'lgan shunda aytib qo'yibmi? Добрый день, дорогие радиослушатели. Тиги yozdırdı, o'zim men olib borishim, rus tilida edi. Hatto. Men bunda shuni burilish oldim edim, men Totarcha olib boram. Shunga ko'ra bir ko'p og'irliklar kelib chiqdi. Tigi Totarcha kundalik turmushda сөйләшү bir radio televideniya сөйләшү, adabiy tilda сөйләшү ул ikkinchi narsa. Bir ko'p adabiy kitoblar o'qirga to'g'ri keldi o'z ustimda ishlar uchun. Totarcha aralashirga o'z ustimda ishlarga to'g'ri keldi. Ham Allohga shukr, hozir men Totar tilida, Totar adabiy tilida kamil сөйләшә alam, ham menga da tish tiydiruvchilar yo'q, Allohga shukr. Onday til tish tiydiruvchilar bo'lsa, menlarga javob da bera olaman. Albatta, hozir shuni qanqish. Bor zamonlar Ilyasim hozir esga tushirsak, men birinchi kursda o'qiyman. Menga 18 yosh, men hali ishligina boshladim. Hatta 17 edim men birinchi kursda. Keldim, ishlay boshladim. Meni tugunda qo'ydilar, bunda qo'ydilar. Onda masalan, men xatirlayman hali anda tercüme etkende Великобритания, Büyük Britaniya. Tege shunday so'zlar ketabi to'ltirib men aytmayman. Anda masalan bo'ldi, men shunday momentlar, men butun kishi kulib silin tege telefonok, tezgina. Telefon. Abi sekundunda javob bera kerak radio. Anda sıyır balası deb aytdim. Men uni dedim, necha yillar bo'yi aytalar. Nasa tezgina o'ylab chiqarga kerak edi. Шалтыратып, menga шалтыратып ayt, yarar әле kimdir жалоба бирә. Ул минем үстемнән биргән жалобаларны минем генераль директорга мең рәхмәт, минем җитәкчелеккә. Алар миндә бу потенциалны һәм күрә белделәр. Алдан күрә белүчеләр эләкте миңа. Ул Марат Малуч, ул Радик Артемьев продюсерым, ул Алмаз Тагирчылар, мин аларга мең рәхмәтле. Барсмедия ул алдан күрә белә торганнар иде. Уңыш елмаю. Менә шул бит инде. Уңыш елмаю. Менә әйе. Алар кемгәдер унтып, әйе бу кызны алып атык әле. Бу дөрес әйтмәде дип алып атмадылар миңа, ышандылар. Әбигезнең дугалары да үз өчен эшләгәндер. Шулайдыр. Анасы мен бик чиста күңелле кеше, мен кешегә әшәкелек кылып, теге шундый кара кеше түгел, шуңа күрә дә Ходай юлларын ачкандыр дип уйлыйм. Булды шундый моментлар миңа шалтыраталар иде. Сен китәсеңме радиодан, юкмы? Иштәсеңме? Хатын кыз менә бер шулайда диләр идеме? Гомеремдә исемдә калды. Кысасы килә синең сөйләвеңнән. Дигәнсезләр. Мен шунасын әйтәм. Сез belki bala kötüsüzdür sizin. Мен көңілім тулған еден деймін, менің елайсыларым келеді. Ләкин мен көрсетмейдірім, мен трубканы қоядырым, елайдырым. Елайдырым да китап оқидырым, тауығын Татаршаны метем, көтерем деп өз үстінде ішлейдірім. Һәм менә анасын бит Татаршаны көтеругенә түгел, минем стилистикада, минем сөйләү манерымда икенче иде. Башка. Хәзер радиостанцияларда андыйлар бар, анды сөйләм теге яшьләр шәне. Мен килгән шул кагаздан гына утырып. Сезнең күчерелмәләрегез күп, шуны да әйтим әле. Сезнең күчерәләр бу мөмкиндә. Яшь кызларның сезгә ашкысы килә. Булма түгел уңыр. Вафатыга шулай дип әйтим әле. Булма түгел. Сокланалар. Киләсе соравымда шул турыда. Сокландырырга яратасызмы тирә-юньдәгеләрне? Бик яратам. Шулаймы? Менә мин моны ашыктан ашык әйтәм. Кемдер безнең теге кәнфидләрне бу тора юк инде дип үзе җырчы булган мәсәлән, үзләр юк инде мин бик артык игътибар яратмыйм дип. Мин психологик яктан чыгып шуны әйтәләм. Бүтән артистлыкка, телевидениегә, радиога барган кешеләр, кеше белән эшләгән кешеләр, алар бүтәнсе тщеславны, ягъни игътибар яратучылар, шуңа юк дип әйтәр икән, алдылар. Ышанмагыз. Яратмаган кеше бармый һәм публика белән эшләм. Әлбәттә яратам. Мин игътибар үзәгендә булырга яратам. Менә карап торсыннар, комплиментлар әйтсеннәр дип. Сезгә кайчан акча килде? Акча
Менә мин акча ярата торган кеше. Яратасыз шулай да. Яратам. Мин дигән шәйтә акчаны мин яратам, ләкин мин саран түгел. Мин менә акчаны тотып, хәзер мин менә шуның хәтле акча җыйдым дип утыра торган кеше түгел. Ул миңа килә акча белән җиңел саубулаша белергә кирәк. Ярты керемегез бизәнүләргә киткән дип укыдым. Бу чынлап та шулаймы? Бөтенләй бергә. Шунлап хатын-кыз матур булсын өчен аның инде кирәк кенә әз генә чыгымнары да булу шарттыр. Әлбәттә. Менә беләсезме, хәзерге вакытта күп кешеләрнең бу шоу-бизнес өлкәсен алыйк инде. Хатасы ул үзеңә үзең акча тыкмау. Үзеңә дип әйтәм мин. Ни өчен? Мин һәр вакытны миңа әйтәләр, син кыйбатлы алып баручы диләр, име? Чөнки мин һәр вакытны бу бит әле ул булырга мөмкин. Ямсыз күлмәктә, прическасы юк, бизәнмәгән, анда үз-үзе артыннан карамаган, әйбәт алып бара. Андыйларның шансы бит инде кимрәк минекенә караганда булачак, име? Кеше 100% алып баручы мул җырчы 100% булырга тиеш. Ул профессиональ бизәнгән булырга тиеш. Мин бер кашында үзем бизәнмим. Аның шәйши торалган булырга тиеш, матур киенгән булырга тиеш. Кием артта минем әби карый. Мин бүген дә әйттем, менә мин мәйданга барам. Ильяс дигән алып барышын беләсеңме? Беләм, бик яратам мин малайны, мин аны карап барам тапшыруларын диде. Матур дип киенеп бара күр диде. Алар да бик матур киенеп утыралар диде. Мин әйтәм, ярамат дип киенеп. Мәйданны караган өчен зур рәхмәт әби. Әби карый, әлбәттә. Әби зур сәлам сиңа. Сезгә дә зур сәлам, рәхмәт. Рәхмәт мәйданны караганыгыз өчен зур рәхмәт. Шулай да инде иштән янып чыккан чаклар да буладыр. Кешенең бик төрле чаклары була. Мондый чакларда ничек үзегезне кире рәткә кайтарасыз? Янып чыккан чаклар күп була. Ләкин Ильяс, мин беләсез нәрсә, хәзер менә әле бу пандемия вакытында нинди нәтиҗәләргә килдем, нинди фикергә килдем. Мин элек уйлыйдым, мин менә алып барам, күпме проектлар алып барам, бу минем бик күп көчемне ала. Миңа киметергә кирәк. Киметергә кирәк, тынычланырга кирәк, ял итәргә кирәк, үземнән дә релакска бирергә кирәк дип уйлыйдым. Пандемиядә мин әзрәк кенә булар барсы да кимеде, утырдым, карадым. Һәм беләсеңме, фикергә килдем, юк, миңа кирәкми икән тынычланырга. Чөнки мин әгәр дә эшсез тора башласам, менә иш шартларында яисә кайдыр анда менә бу үземнең иҗатымнан башка, эшемнән башка дип әйтик. Бу энергия мине бетерә башлый, ашый башлый. Менә шундый моментлар бар икән. Менә син теге һаман кешене кая бергә менә ул ташып тора шул. Шуңа күрә миңа аны урнаштырырга кирәк. Шуңа күрә эш булып торсын. Әгәр дә яна башласам, бик авыр була башласа, мин һаман да шул мунча, әмеренде дискотекалар, туган көннәрдә җыелышулар, тусовкаларны элек-электән яратмыйм. Миңа гел әйтәләр дусларым, син пенсионер диләр. Син пенсионер, өйдә утырасың диләр. Аллага шөкер, минем ирем дә шундый форматта пенсионер. Без икебез дә өйгә. Идея кайтабыз. Идея ашайбыз. Без менә шундый үй кешеләр икебез дә. Шуңа күрә ничектер менә үй энергия бирә, мунча энергия бирә, якыннар энергия бирә. Шуңа күрә дә мин өйгә бер кешене кертмим. Сез бүгенге көндә мәхәббәтле, бәхетле кеше. Аллага шөкер, амин. Биргәнен, Худайның биргәненә мең шөкер. Сезгә гомумән эшләгән вакытта процессның эчендә булу шуймы, әллә инде нәтиҗәгә ирешүме? Икесе дә. Икесе дә. Мин элек-электән шул ук мәсәлән бәйгеләрдә катнашадыр, мәктәптә укыганда әйтәләр, сиңа процесс ошымы катнашу? Яисә җиңү теге катнашу да әйтер бит әле теге җиңү мөһим түгел, катнашу мөһим дигән кебек. Ничек шулай? Яратмыйм мин ул сүзне. Мин дә яратмыйм. Җиңү мөһим, катнашу да мөһим. Катнашасың икән, җиңәргә бит. Катнашырга икән, җиңәргә омтылырга кирәк. Шуның кебек эштә дә. Миңа мәсәлән мин сценарий, менә әле дә син яңа килгәндә мин сценарий язып килдем. Миңа мөһим бу процесс, һәм миңа мөһим нәтиҗәсе, ничек мин аны тәкъдим итәчәкмен. Халык ничек кабул итәчәк. Аннан соң ничек анда җипләп куячакбыз бу чараны. Миңа онсы да мөһим. Гөлназ, матбугатта шундый бер шәп яңалык йөри. Гөлназ Сәфәрова телевидение мәктәбе ачарга җыена. Ничек бу эшнең хәлләре, методология, җиһазлары бармы? Әзерме инде ачылырга мәктәп? Бу пандемия аркасында шундый тукталып калган проект, инде тормышка ашып бетте дигәннән, инде без чит илгә дә чыктык бит, гарәп әмирлекләренә. Мин үземнең телевизион курсларны оештырып, бер группа балаларны алып чыктым. 12 бала. Нишләп эш карагыз әле бер генә? Әйе. Бер төркем балалар. Татарча
сөйләшеп, анда төшереп, телевидениенең иң беренче адымнарын күрсәттем дип әйтим инде, шундый форматта булды. Алла берсе, менә без хәзер бу эшкә дәүләт белән берлектә тотындык. Президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка бик зур рәхмәтләр, Әсгать Әхмәтовичка бик зур рәхмәтләр. Аларга мин бу проект белән килеп, аларга күрсәткәннән соң алар чынлап та бу мультимедиаль мәктәп кирәк безгә, кадрлар үстерер өчен кирәк. Кадрлар үстерү өчен генә дә түгел хәтта, ә менә балаларны хәзер бит TikTok, мультимедия заманы, телевидение, планшет, телефон, һәм менә шуның аркылы балаларыбызны татар теленә дә тартып була. Ул кызык. Менә мин карыйм, күзәтәм, TikTokта татарча төшерүче яшьләр барлыкка килде. Аларга 10-12 яшь, алар бик камил сөйләшәләр, алар кызыклы юмористик шундый видеолар куялар татар телендә. Әгәр дә без моны кичкенәдән башласак, менә кичкенәдән балалар бакчасыннан да 3 яшьтән, әйме, телебезгә бит без игътибарны арттыра алабыз, кызыксынуны арттыра алабыз. Телефон аша гашык итәргә кирәк балаларны. Менә шушы мультимедия аркылы. Аларның кораллары белән безгә дә эш итәргә кирәк. Әлбәттә, шушы заманага яраклашу дип атыйм инде моны. Замана белән бергә атлау дип атыйм. Шуңа күрә менә бу форматта әле Алла берсә, алда менә планлаштырабыз бер проект. Барсы да яхшы булсын, бу проектлар чынга ашсын. Әйдә шәйләр ишеп, әйдәгез рекламада карап үтик. Икенче өлешкә шәйдән. Реклама булсын, тәмле булсын. Сезгә дә тәмле булсын. Тәмле шәйләрне без инде ишеп куйдык. Исегезгә төшерәм, бездә бүген Гөлназ Сәфәрова. Монда инде артык таныштырулар кирәк тә түгел бугай. Мин сезгә Гөлназ бик якын. Мин әлбәттә инде горурлыкта, әлбәттә хөрмәттә. Үзегезнең идеаль минигезне ничек булдырасыз? Идеаль мин шул тагын әлеге дә баягы эшләп, үз өстендә эшләп, менә ул мәсәлән теге кием сайлауда дип әйтик инде, иртән торып үзеңне рәткә китерүдә, бит белән бәйле процедураларда, тышкы кыяфәт белән бәйле процедуралар һәрберсенә йөрергә тырышам, нәрсәдер үзем эшлим, нәрсәдер карап эшлим, профессионалларга барам, һәм шул рәвешле менә идеаль формада булырга тырышам. Тышкы кыяфәтне әгәр дә алсак инде. Сезгә ошый бик тирән фикерле кешеләр, гыйлемле кешеләр, тулы кешеләр. Кешенең тулылыгын, тирәнлеген ничек билгелисез? Нинди критерийлар бар? 5 минут аралашудан соң. 5 минут аралашудан соң. Мин менә хәзер бүтән серләрне шишеп бетерәм инде, әйме? Юк, әгәр дә миңа кеше белән кызык, 5 минут аралашам. Кеше белән алай гына түгел, тирән фикерле, акыллы, миңа шундый интеллигент кешеләр бик ошый, әйме? Сабыр гына кешеләр, шундый түзем генә кешеләр миңа күңелемә якын. Һәм әле шундый ак энергетикалы кешеләр. Мен гел сизәм мондый кешеләрне. Кеше миңа елмаеп торган мөмкинлеген. Ой, Гөлназ, без сезне шундый яратабыз. Дибеме? Менә бу ясамалыкны. Ул миңа теге пыялар аркылы карап торган кеше кебек ул кеше миңа. Мин аны сизәм. Мин аны бүтән тәнемнең һәрбер җипселләре белән тоям. Мин рәхмәт. Мин ул кешенең күзенә карыйм, рәхмәт. Мин аны күрәм, ул уйный. Нәрсә дип әйтим инде? Рәхмәт әйтүенә хәт. Әйме? Бер яктан карасаң, плюсы да бар. Мин хәзер яңада уйлап куйдым, чынлап та хөрмәт итәм бит инде. Чынлап та уйнамыйм бит инде. Хөрмәт итәм, чынлап та. Хөрмәт итәм. Күренә. Илә, син чынлап әйтәсең. Хөрмәт итәм. Чынлап әйтәм. Мин ихлас булмаган кешеләрне күрәм. Һәм яисә киресенчә бер нәрсә әйтми, менә мин кешене күрәм икән, мин кеше миңа бер нәрсә дәшмәсә дә, мин аның миңа карата булган мөнәсәбәтен тоям. Булдымы шундый кешеләр? Интуиция бик яхшы миндә. Һәм әгәр дә кеше миңа ошамый икән, мин аның белән шундый исәләм генә дип әйтәм дә аралашмыйм. Ишеткәне бар, хәтта радиодан 30 секунд кына сөйләсә дә алып баручы. Мин инде аны кем икәнен ачыклыйм дигәнсез бер интервьюгызда. Гомумән булдымы шундый кешеләр, сез теге тоныла башлаганнан соң яныгызга килә башладылар, тартыла башладылар. Дус була башладылар, куштырнаклар өчен дә итегез. Булды, андыйлар да булды. Хәзер дә бар әле. Гөлназ дип шалтырата. Рәхмәт шалтыратуларына, теге якын күреп шалтыратуларына кемдер мине әйтми, бүтән теге бүтән нәрсәне миннән телидер дип. Кемдер
былай гына аралашырга ярата, мәсәлән, медиа өлкәсендә эшләүче кешеләр белән аралашырга ярата, ничә бәлеш шалтыратмасына шалтыратсыннар. Булды шундый моментлар, хәтта Гөлнас, син менә бу егетең булган икән, син монда егет белән йөргәнсең дидем. Имеш минем егетем, имеш минем ике туган абыем. Менә шундый кешеләр бер булып алдылар, име? Бик ашуны чыгарамы менә монда Юк, ашуны чыгармыйм, киресенчә пиар бер караганда. Күңелле кем икән, ул егет белән йөргәнмен икән, күрсәтегез әле, дип, кем анда минем абый дип. Ой, бу бит минем дустымның дустының дусты дип әйтәләр кайберсе. Ну, киресенчә мине шатландыра. Димәк, ул кеше бит инде аны әйтә икән, ул мине ярата, теге, минем белән дус булуына, минем белән туган булуы белән горурлана дигән сүз. Уйлап чыгарган икән моны, име? Шуңа күрә мин вообще үпкәләмим, моңа бер дә үпкәләмим. Менә шушы кешеләр турында сөйләшкәнбез икән, аларның мөнәсәбәтләре дә бик мөһим бит инде. Фәндә шундый бер кагыйдә бар. Бу йомшак һәм катлы күнекмәләр турында. 87% безнең эшчәнлегебезнең ул туры килә икән кешеләрнең психологик мөнәсәбәтләренә эштә. 13% аларның һөнәри катлы күнекмәләренә. Менә бу эшегездә кешеләр, клиентларыгыз белән уртак телне ничек табасыз? Гомумән, ничек коммуникатив үзлекләр булдырасыз үзегезнең аралашучыларыгыз белән? Җиңелме ул? Миңа аралашу җиңел бирелә, ләкин менә бер моментны әйтәм, мин холкым буенча лидер, һәм миңа үз эшемдә эшләргә туры килде командада эшләү өчен. Чөнки мин шулай тәрбияләнгәндер, миндә теге геннардан шулай салынган, теге тумыштан бирелә бит холык дигән нәрсә, име? Мин командада эшли белмидем. Хәтта 3нче курста грантка дип мин документлар тапшырдым, һәм анда этаплар үтәсең. Инглиз теле тест үтәсең, сөйләштереп карыйлар, дип карыйлар, тулысынча тикшерәләр инде. Һәм булды шундый момент, чыктык без хәзер бер 4 кеше анда, менә сез берләшәсез диделәр, нәрсәндер инде программа турында сөйлибез. Һәм миңа әйттеләр, сезнең бу яхшы, ну сез бит командада эшли белмисез. Мин командада эшли белмим. И һана мин үземә читтән карадым. Мин күрсәтәм сезгә, мин әйтәм сезгә, минем юк иде менә шундый. Ильяс, әйдә син күрсәт әле. Сән аны мин карыйм, сәхнәдә дә андай бер булмаган миндә. Менә миңа гел әйтәләр анда айрат Ильяс, син миңа сүз сөйләргә бирәсеңме дип. Сөйлә. Мин теге сәхнәдә дә, име? Менә бу минне киметергә туры килде миңа командада эшләргә өйрәнү өчен. Чөнки гел бөтен эшне мин эшлим, мин үзем алам, үз өстеңә алу, ул авырга да чыга аннан соң. Бүлеп биреп барысында менә команда белән эшләсәң, бер булып, бердән булып аңа аңлатып бирә кирәк командага. Шул очракта гына нәтиҗәләр югары була. Кияүгә чыккач, гаиләдә бу минигездә комачауладымы? Булдымы андый вакытлар? Комачаулады, әлбәттә комачаулады. Беренче елда рольләрне генә билгеләдек дигәнсез, шулай бит? Билгеләдек, ләкин узак билгеләдек адында. Чөнки ирендә мин иде. Ул минем бик тыныч кеше, ләкин менә шундый булып бит менә лидерлар. Астыртын менә мин әйткәнчә була дигән. Аны бөтен кеше уйлый, ой, Ленар, син шундый тыныч инде, ул гел үтү гынадыр инде. Менә үтү кеше белән торып карагыз әле сез башта дип уйлыйм. Һәм мин дә шундый идем. Һәм безнең беренче елда мин хәтта әниләргә әйткәнем бар, мен интервьюда әйткәнем бар. Без әгәр дә аерылыша калсак, миңа сүз әйтмәгез дидем. Мин никах булды, рәсми рәвештә, туй булды, рәсми рәвештә. Әгәр дә мин торып бетә алмыйм икән бер елда, мин үземне курбан итәргә җыенмыйм, гафу итегез. Шулай да булдымы? Әтиә нигә әйттем шулай дип. Әгәр дә ул була калса дидем, минем холкым белән дидем. Әтиә шулай күзләрен зурайттылар да, ярар диделәр. Алар бик консерватив кешеләр булса да, аңлый торган кешеләр. Конечно, инде алар мине теге үземне мыскыл иттереп тотмаслар иде, име? Ләкин менә шулай торып рольләрне бүлешә ирем белән, каядыр анда ул күзен йомды, каядыр мин күземне йомдым. Шулай торып без яшәп киттек дип әйтик инде, име? Һәм менә яши аңлыйм, барыбер дә хатын-кыз икенче планда булырга тиеш, нинди генә лидер булуга карамастан, ул ирен беренче өскә күтәрергә тиеш, һәм барыбер дә бөтен ахыргы дип әйтик шундый сүзне гаиләдә ират әйтергә тиеш. Рольләр алмаша диләр. Тормыштагы рольләр чынлап та соңгы елларда алмашасымы? Сезгә дә шулай тоеламы? Хатын-кызлар рольдә дә күбрәк, алар тормыштагы алдынгы рольләрне дә үзләренә тарта баралар.
Менимчә бу Шулаймы? начар түгел. Яхшы бит. Юк, яхшы. Тормыш барамы бара, Юк, бар бит төрле категориялы хатын-кызлар. Бөтенсе түгел. Бар йомшак хатын-кызлар, гаилә өчен туганнар, Бар менә лидер хатын-кызлар, алар инде теге сәясәт өлкәсендә, икътисад өлкәсендә, аларга бәлки кияүгә чыгарга кирәкмидер дә, Алар менә республиканы алга сөрер өчен, эшләр өчен, зур предприятиеләрне күтәрер өчен яралган. Мин гомумән гендер бүленешен бик яратып бетермим. Ир-ат, хатын-кыз бүленешен, Минемчә, кеше эшли икән, миңа син дә теге супер җитәкче була аласың да, эшли микән, үз эшем кешедә мин дә. Мин үз вакытында бик каты теге ниттем, икенче планга калдырырга тырыштылар карак. Бит хатын-кыз алып бар, бит бу проектны аңа бирмибез, ир-атка тапшырыйк әле. Менә монда гендер бүленеше булырга тиеш түгел. Килешәм. Чөнки хатын-кыз да ир-ат белән бер дәрәҗәдә эшли ала. Сүздә юк. Сез инде соңгы буын X буыны. Бар бит әле X, Y, Z буыннары. Чынлап та инде Z буыннарын без хәзер аңлап та бетермибездер бәлки. Ләкин сезгә инде әлбәттә төрле кешеләр белән эш итәргә туры килә. Бу инде сер түгел. Кайсылары белән җиңелрәк? Үзегезнең буын белән, киләчәк буыннары белән, Z буыннары белән. Киләчәк буын белән мин Аллага шөкер, миңа яшьрәкләр белән эшләү җиңелдер сеңне әйткәндә. Менә үземнең буым белән түгел, чөнки барыбер дә Алдынгы карашлылармы? Заманча карашлылар. Минем буын кешеләрендә менә минем инде кайбер курсташларда дип әйтик, артта калганлык бар иде әле, менә сизеләдер, Алай түгел, булай дип анда Авылдан килгән куркулык түгел идеме бу? Авыл балалары бит күбрәк. Бәлки ниндидер комплексларда булгандыр. Комплекслар бар, чөнки Алга барыбер дә бит менә бу нәрсә генә дисәк тә, кая яшәвең, нинди гаиләдә тәрбияләнеп үсүең, менә бу мөхит сиңа тәэсир итә. Мәхәббәт турында да сөйләшмичә булмас инде бүген, Гөлназ. Чөнки барыбер дә мәхәббәттән башка булмый. Берәүләр әйтәләр, мәхәббәт ул син яраткан кешең янында булса, икенчеләре киресенчә яраткан кешең синең янында булыр. Кемдер әйтә җылы сүзләр әйтү кирәк, кемдер әйтә аңа җылы сүз әйтү кирәк. Сезнең өчен мәхәббәт нәрсә? Шул баналь сораудан булса да башлыйк. Ул банальлек, ул мәңгелек сорау. Мәңгелек сорау. Мин алдан ук әйтеп куям, мин бүтән интервьюларда да мин теге мәхәббәт дип эреп китә торган, шундый эреп елап сөйләп тора торган кеше түгел инде, Мин ничек бар шулай дип әйтәм, мин анда теге мин үлеп гашыйк булган идем, мендәргә ятып елаган идем, андый моментлар минем тормышымда булмады. Һәм мин гел әндә сүрәтмә булачакмы соң мин теге ада киноларда елыйлар инде теге егете ташлый, мин үзем ташласа ташлый инде икенчесен табачак. Беткәнме егетләр? Мин кешенең хисләренә көлмим, бер үк уйлый күрмәгез, мин көлмим. Төрле кешеләр була, төрле психикалы кешеләр була. Ләкин бу миңа менә шәхсән үземә әйтәм, миңа бик җиңел биреләдер. Миңа егет ошый икән, миңа ошый анда. Әгәр дә ул миңа карамый икән, яра бар диям дә икенчесен табам матуракны, яхшыракны, теге аңа табынып йөрмидер ничектер. Менә миңа ошаган егеткә. Мәхәббәт икәнен кайчан аңлап алдыгыз тормыш иптәшегез белән? Мин әйтә алмыйм инде 100% мәхәббәт булды дип. Булмады ул миндә андый. Мәсәлән, мин күрдем дә гашык булдым түгел. Ленар ул минем артымнан йөреп Йөрәгегезне яулады. Һәм бер тапкыр ул теге, мин уйладым, мөнәсәбәтләр, ул ул миңа ошый, уңай кеше, анда чәчәкләр алып килә, игътибар күрсәтә. Мөнәсәбәтләр миңа ошыйдыр аралашу, кызыклы шәхес иде, кызыклы кеше иде. Ләкин мин кайчан аңладым, бер тапкыр мин бик авырттым. Шәшемне минем буяттылар, анда эш буенча булды инде. Эш буенча сап-сары булды шәш, минем кисеп ташларга туры килде, ул сап-сары булды, менә монда тистәлеп күрсәтим әле, котышкыч булды. Мин авырый башладым анда, психологик рәвештә инде, миңа начар иде, мин яттам, шулай итеп бер нәрсә эшлисем килми. Һәм Ленар килеп минем яныма чыгасыңмы, юкмы дип, мин чыкмыйм бер кайда. Көтүп утырып, мин өйгә кереп, миңа чәй ясап биреп, анда барысы да яхшы булачак дип, кулымнан тутып, менә диван кырыенда утырды. Чынлапмы? Бармы әле уландылар бүген? Һәм мин уйладым, шунда минем башыма шунда уй килде. Кара әле, мин бит тазарып, битчәгә батып, анда 3 бөртек чәчем калса да, бу инде тышкы матурлык, битү дигән сүз, китү дигән сүз. Бу кеше минем янымнан китмәячәк. Һәм мин шул вакытта менә шундый фикергә килдем, мин бу кешегә кияүгә чыгачакмын. Чөнки
тулысынча кеше мине үзенә каратты, үзенә китте. Әлинардан мин сорыйм, Әлинар мәйтә, син качан уйладың, минем хатыным булачаксың дип сорау биргән, ул әйтә, мин сине беренче күрдем дә уйладым. Мин ул әйтә, сәлам, мин Ленар дип әйтәм, мин Гөлназ, мин уйладым, син минем хатыным булачаксың дип, иштән дип. Беренче һәм менә ул шундый бөтен әйберне җиренә җиткереп, үзенекен эшли торган кеше. Кино караган сыман булып киттем, чынлап сөйләйм, мин монда кулда чабып куям. Матур тарих, матур тарих. Сез мәхәббәтле була беләсезме? Әллә менә шундый һәр вакыт омтылып торган Гөлназ Сәфәрова гынамы? Мәхәббәтле йомшак үтү Гөлназ Сәфәрова була аламы? Була ала. Була ала. Күбрәк мөгаен мин уйлыйм да, әйе минем характерым шундый, теге тиз, кызып китүчән, анда актив, ләкин гаиләдә мин икенче. Тормышта мин икенче. Әлбәттә, гаиләдә әни кеше була белергә кирәк, йомшак булырга белергә кирәк. Менә бу гаилә җылысын дип тудырып булмый. Анда киресенчә менә бөтен әйбер шундый релакста, тынычлыкта, шундый тулысынча гармониядә булырга тиеш. Бүген үзегез нинди сорауларга җавап эзлисез, Гөлназ? Бүген менә мин сездән кызыксынганны сорадым. Үзегез нинди сорауларга җавап эзлисез? Ой, мин һәр вакыт горе атума диләр бит. Менә шу дөрес. Акылда килгән кайгы бар инде. Акылдан килгән кайгы. Ни өчен булай, бу мәңгелек темалар, әйме. Мин аларга кирип китмәскә генә тырышам инде. Ни өчен бу гаделсезлек? Гаделсезлек күргәч минем елыйсларым килә, минем йөрәкләрем теге канга бата диләр бит әле. Ни өчен булай дип, мин хәтта үземне үстереп алам бу уйлардан. Гөлназ уйлама дип. Бу шулай булган, шулай булачак да бу тормыш дип, әйме. Яшә, өстенрәк кара бу проблемага дип. Әмма шундый казынырга яратам, анализларга яратам, шишелеш эзләргә яратам. Бәгырне телгә лисез. Әйе, үземнекен, кешенекен дә үзәгенә үтәм алам. Нишләп шулай дип, әйме. Шуңа күрә җавап бармы? Нишләп шулай? Күп әйберләргә җавап юк. Сораулар риторик. Чөнки мин дә сезгә ни өчен дигән сорау бирмәкче идем, ләкин тукталып калдым. Шулай да бүген бирим әле мин. Ни өчен? Бәхетле булыр өчен дип җавап бирәсе килә. Бәхетле булыр өчен. Барысын да бит инде бәхетле булыр өчен эшләргә тырышабыз. Яхшы булсын дип. Ни өчен? Бәхетле булыр өчен. Бәхетле булу, мин алдан ук әйтим әле. Ул миңа бәхет киләчәк дип көтеп утырга ярамый. Бәхет ул менә синең белән мин исән-сау, кул-аякларым исән-сау, без көлешеп, сөйләшеп утырабыз, чәй эчәбез, әйме. Һәрбер мизгел бәхетле мизгел. Белергә һәм тоерга кирәк. Бүген, хәзер һәм монда принципы белән яшәргә кирәк. Бүген, хәзер һәм монда. Шунда бәхетле ноктада сау булашык инде. Рәхмәт килгәнегез өчен, кабаттан шушы интервьюга ризалашканыгыз өчен. Әле шундый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Амин, Ильяс, амин. Сезгә тапшыруыгызга Мәйдан телеканалына бар тик уңышлар телим, яңа тапшырулар, үсәргә, президентыбыз әйтмешли, алга барырга насыйп булсын. Алга. Рәхмәт. Шуны да Аллаһ әкбәр дип битерәбез. Сау булыгыз. Монда Гөлназ Сәфәрованы белә идек микән әле без? Үзем дә белмим. Ашыктан ашык әңгәмә бүген шушындый серләргә бай булды. Киләсе серләр инде үзегез беләсез киләсе очрашуда. Бүгенгә сау булыгыз.